Сәлем бүтәгергәлә! Мына мин яңа йокынан тордым да һәм һезгә история һөйләргә булдым. Короче, бер мужик зур авыл аша үтеп барган. Шуннан һуң күреп калган иде казлар йөргәнен. Буның һәләгәйләре аккан да каздан бәлеш, ягъни аш тәмлеген әйтеп ашарга уйлаган да бер казны украсть иткән дә машинаһына тыккан да алып киткән. Буны күреп калган казларның хуҗаһы. Шуннан һуң авылның ос ягында яшәгән иптәшенә звонить иткән дә әйткән: "Минем казымды урзаны бер мужик шундай машинала шәбрәк тотыгызаны." Шуннан һуң авыл ысында торган мужиктар тоткандар теге украсть иткән казны мужикты инде. Тоткандар да теге әйтәләр инде: "Ты почему украсть нашего каза? Мы за это тебя убивать итәргә." Дигәндәр инде. Шуннан теге каз украсть иткән мужик әйтә: "Уф, чё, блин, даже покатать нельзя, что ли, вашего гуся?" Дип әйтә. Шулай да бахыр мужик украсть иткән казны каз ашай алмаган, аш та бәлеш тә бешерә алмаган. Кемнең шәп бабайы таңчы җигенән эшләп йөри шу? Кемнең шәп бабайы? Миләүшәнеке тие. Она уже цемент бута йөри таңчы җигенән. Молодец таланты. Былтыр заливать кәндәріне астын. Хәзер көн йылытка заливаттылар өстін. Короче, достар, мен бында бешерге йөрим тефтили. Мына ушундай белекескене матургыналар. Аның үчүн алдым мен фарш. Шунан һуң бешердим рис. Шунан һуң табала әдрәккенә подсолнечный май һалып һәм һыу һалып тушить иттем. Һуган менән морковты. Шунан һуң алдым 2 күкәй, тоз, борос. Бөтәһен бергә бутадым да и эшләдем тефтили. Котлет тефтиләрне мин гел бешерәмен духовкала. Где-то бер 100-200 градуста. Конвек томатта. 20 минут эчендә бешеп чыга. Алиса, громкость 8. Бына достар, ошондай блюдо килеп сакта. Мына тефтель кесерисам, макарон һәм борсак халдык. Албет почему-то борсак ашага келди. Шунан һуң көне бое безгә музыкальный шоу куя. Короче, достар, мына безгә килделәр материал. Албет бөрү менә одон, авыр такталардан ташый. Вообще капец нык авырата билне утыра инде. Здрасте. Давай. Ох, мой богатырь Илья Муромец. Мой Илья Муромец. Тақтаның күпме тұра инде, Албет? 16. 16? Қышқа не бер? Хәзер 16-га чыккан. Ишеге төшәт дип Пока не знает. Короче, достар, ишеттегезме, стройматериалдарга хактар төшә башлаган. Бына бул тактаны Албет алды 16 мең менән. Кышкыгын бит инде 18 меңне. Хатуслар еще әйтәләр дә, что ишүле ныграк стройматериалдарга хактар төшәсәк дип. Подписчиктар язмайдар, берәү дә хыйр халдыртырга не хочет меня. Что делать? Снимать штаны и бегать. Снимать штаны и бегать. Мин хыйрда хауганым юк уже 100 ел. И вообще Бар вообще-то. Яшсақта. Алдашма. Алдашмайынсы.
Хәзер уже хәер хава белмәйм, ничек хавырмын икән. Биредә мине сакырмай, кадерле подписчиклар, почему сакырмайсыз мине хәер хавырга? Һезгә һөт жалкымы? Мин һезгә күп итеп күстән сәрәп киләм. Наконец, аппетит не шел, Милюша, сыр хавар. Доярка итеп эшкә Приятного. Приятного ты ишеттегезме? Капец, блин. Приятного. Вот ты как, значит, заговорил. Хочешь избавиться от меня, да? Ну, блин, достар, ничего без меня сакырмайсыз, хәер хавырга. Мне надо задание выполнять. Аның өчен бирделәр миңа всего лишь 3 көн. Бүген менә беренче көн. 2 көн генә калды. Ә миңа еще каймак эшләп торып, каймакты городта хатыр кирәк. Никто меня не приглашает. Альбер. А? Ну, я не знаю, что делать. Хәер кайдан алырга? Сыр бар, ана ферма бар. Милюша, бир. Вакытлана. Короче, достар, мына бунда килгән Галия үзенең командаһы менән чисто блеск миңа килеп әйткән. И представляете, был чисто блеск командаһы безнең капканы емергәндәр. Представляете, кирле күтле аскандар, емергәндәр, капканы бикте тип. Эй, итәгәндәр, эй, итәгәндәр. Капканы түләгән инде хәзер. Полис устарынан алып киләләр, монда целый команда. Короче, достар, мына чисто блеск командаһы заправкала утыра. Хәзер заправляться итәләр дә, тәмле тамактар ашап. Динар тәмлеме? Тәмле. Карагыз әле матур гына Динарның нее алъяпкысы. Шундай бирюзовый гына, вообще модный гына. Был Гүлнур, Гүлнур каяктыкы? Бөрьәндәргә сәлам әйтегез Гүлнур. Сәлам Бирендерге. Сәлам Бирендерге. Тоже Бөрьәндәргә? Әйе. Ике Бөрьән, бере Әбиәлил. Кухняларга яткан палас вашылык бысыранган Галияның ана мощный гына бер пылесосы бар. Галия нимә дип атала? Пылесосы. Химчистка, ну, пузик 10-й. Короче, пузик 10-й мен. Пузик 10-й мен достар. Кухняларга паласты дөбер шатыр юып бирәләр. Оказывается, олар еще палас юалар икән. И шунан һуң еще достар беләһегезме нимә эшләйләр? Ошо батареяны тазалап бирәләр. Ошо батарея арасында оказывается саңдар йыла икән. Шуны әле менә бер пара генератор менән тазалайдар икән. Пара чистительно уже батареяның весь саңдарын, бысрактарын юып төшерәләр. Ошондай прикольненький гына бер пылесос сымак нәмә менән. Карагыз достар, батареяның арасына менә бысрак төште. Көптөр, давай Динар инде һөйдә инде хәзер һин нимәштән баласымды. Мына минем баласка. Лыкма һыу итеп һыу һиптердем. Түгел, мына химия бар куша. Мин мына химчистка эшләп йөрим әле. Химия ма куша һыу һиптердем шунан. Мына шакиттәрәбез әле. Ага. Шунан? Эш кайбырга, исматул итеп. Масарактары бетсен өчен. Щетка менән. Пылесос куябыз да шулай. Менә карагыз. Короче, достар, мына Динар тирләп бешеп, мунсаны сыккан һәм паласты юып сыкты. Аппак итеп өр яңа килеш паласы булып калган. Карагыз достар, бысрагым минем паластым. Инәм башы. Кап-кара. Кунактар бысратып өткән Динар, кунактар. Бет түгел. Кунактар. Мына ошо паластан достар 1 ел юылмаган бит. И шул хәтлем бысрак сыккан. Динар в шоке. Беде бысрак дип әйтәдер инде. Яктырды. Еще әле менде бер аппарат тап килгән Зевс дип ата. Галия, был что за бандура? Был озонирование аппарат. Дезинфекцияга нақшап инде. Даже коронавирус менен ауырган вакытта ошо коронавирустун вирусын өлтүрөт. Бүтүн булган вирустарды. Ошо Зевс. Әйе. Полевые клещи, всякие бактерии. Кырмыскаларды. Әйе, кырмыскаларды. Короче, бунда Галия менин кырмыскаларымды өлтүрүүгө келген достар, и таракандарымды. Ну, таракандарым Аллага шүкүр пока что yok. Но вдруг таракандарыгыз, ягни кырмыскаларыгыз келип чыкса, обязательно Галияга мөрәҗәгать итегез һәм Галияның Зевсына. Мынау. Динар минем бүтүн паластарымды юырга булып киткән. Кухняла юа башлаганда дәртләнеп киткән дә. Мис мында химчистка эшләп тоттым. Бысрада еще да күбрәк иде. Баягы нимә дигән шу капец бысрак дигән. Эй, капец бысрак, мында вообще бысрак. Ай, короче, достар, бу мине позор итте, блин. Мин уже бысрак дип әйтәм дә хәзер. Ай, блин. Ысынлап та яктырып киткән шу вообще. Өр яңа булып киткән. Бер рәхмәт, эй, вообще красота. Ярар инде,
Әгәр дә һеҙҙең паластарығыҙ минеке һымаҡ капецныҡ бысыраҡ икән, мына Динарҙы саҡыраһығыҙ. Ул һеҙгә момент бөтөн паластарығыҙҙы ялтыратып, бер яңы итеп палас эшләп бирә. Ана минең мына паласты бысыраҡ булған икән, акасы мына яҡтырып китте, донъялар прямо ысынлап та вообще өр яңы. Особенно ошо туалеттәргә һәм дә хапҡара. Динар паластар менән разделался и хәҙер тотондо дивандарға. Весь дивандың тоже бысрағын һурҙырып сығара, оказывается. Һәр мин һурҙырам. Динар профессиональный һурҙырғыс. Мына аның профессиональный һурҙысы. Был минең һурғыс. Ну башҡаса шайлайым да үтәй. Әйҙә Динар, эшеңде башла. Мин һурҙыра башлайым. Һурҙыра башла. Ҡайҙа сан күрәләр, ҡайҙа бысыраҡ күрәләр, вис һурҙырып, йыуып, таҙалап, ялтыратып сығып китәләр. Так что кемгә кәрәк шундай мощный уборка, чисто блеска обращаться итегеҙ. Ҡыҙҙар, эстәрегеҙҙе тартығыҙ. Егеттәр ҙә плечи распрямите. Короче, достар, былар мына ҡайтып китмәнеләр. Йыуҙылар да тап-таҙа итеп. Апет ашаттым. Хәҙер ужин да Миләш апай ашайбыҙ тип ҡалдылар. Приятного аппетита. Давай. Тутырма һалвалығыҙ. Давай, Динар. Алды мин. Гүлнур, давай нимшә бешермәй тораһың? Мин аштан бешерәм. Мин тәмле бешерәм ул. Evet, Динар. Оҡшамай. Юҡ, просто беҙҙең уборка оҡшанымы? Ныҡ оҡшаны, Динар. Һеҙгә оҡшаны, беҙгә лә оҡшаны. Особенно һинең һурҙырғысы оҡшаны.